Эфирда Соба Дулкыннары телевидениясы. Хайырлы кеш, исәнмесез. Атна информацион программасының бүгінгі шығарылышында урын алачак яңалыклар белән иҗат төркеме белән берлектә мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Хәзер кайберләре турында кыскача. Соба районына эшлекле сәфәр белән Россия Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон килде. Районыбыз игенчеләре рекордлы соннарда кукуруз суктырды. Бойлар собасында көзге ярминкә халыкны үзенә дәште. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Террорчылыкка каршы көрәш чаралары турында махсус комиссия чираттан тыш утырыш уздырды. Аның кысаларында тәҗил мәсьәләләргә тукталдылар. Сишәмбе иртәсендә Соба муниципаль районы бинасының актлар залында Соба муниципаль районы каршында эшләп килүче террорчылыкка каршы көрәш комиссиясының чираттан тыш утырышы булып узды. Утырышка авыл җирлекләре башлыклары, предприятие җитәкчеләре чакырылган иде. Сүз Казанда үтәчәк БРИКС көннәрендә район биләмәсендә саклык һәм тәртипне комплекслы рәвештә саклау һәм булдыру мәсьәләләренә багышланды. Утырышта катнашучылар алдында Соба районы эчке эшләр бүлегенең полиция начальнигы Сиренат Нығманов чыгыш ясады. Ул алдагы көннәрдә саклык һәм тәртип мәсьәләләренә аеруча игътибар итәргә, хезмәт урыннарында, бигрәк тә шифахана, мәдәният, мәгариф системасына караган учрежденияләрдә, мәчетләрдә һәм башка халык күп йөри торган урыннарда саклыкны, сизгерлекне арттырырга дигән фикерне ассызыклады. Утырышны Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Минниханов алып барды. Районыбыздагы төзелеш мәйданчыкларында эш бер генә сәгатькә дә тукталып тормый. Бу атнада алардагы эшләрнең барышы белән Россия Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон танышты. Депутатны Соба районы башлыгы Рәис Минниханов каршы алды һәм озатып йөрде. Россия Дәүләт Думасы депутаты Илья Вольфсон Сабага төбәк атналыгы кысаларында килде. Ул район башлыгы Рәис Минниханов белән кан тамырлары авырулары үзәге, гимназия янында төзелүче балалар иҗат йортының төзелеш мәйданчыкларында булды. Төзекләндерелгән Тукай паркы, капиталь ремонт ясалучы Туган якны өйрәнү музее белән таныштылар. Төзүчеләр белән аралаштылар. Депутат үзенең тәкъдимнәрен әйтте, төзелеш эшләренең барышын югары бәяләде. У нас началась региональная неделя. Я всегда с большим удовольствием приезжая в Собы, хотел посмотреть, как работают программы федеральные, республиканские, как развивается район. Но впечатление самое положительное. Приезжая сюда, всегда видишь, как комплексно развивается район. Не только тут и для молодежи. Вот посетили 3 строящих объекта, 1 готовый. И хочется отметить высокое качество строительства, высокий уровень проектирования. Объекты настроены как на молодежь, так и на взрослое население, на пенсионеров. В целом комплексно все развивается. И хочется сказать отдельные слова благодарности руководству нашей страны за те федеральные программы, которые мы используем. Раису Республики Татарстан, ну и, конечно же, главе с его командой, которая реализует здесь все эти программы на благо населения, жителей Собов. Төзелешләр барысы да федераль һәм республика программалары нигезендә алып барыла. Булар бөтенесе дә федераль һәм республика программалары нигезендә. Инде рәхмәтле үзебезнең дәүләтебезгә шушы программалар булу хисабыннан безнең менә хыялларыбыз тормышка ашып бара. Бүгенге көндә республикада һәм инде Россия Федерациясында көндәлек тормышны яхшырту өстендә бик күп программаларыбыз. Безнең менә бүгенге көндә эшләнешләрен барышын менә шулай ук контрольдә тоталар. Иптәш депутатларыбыз һәм инде алар белән бергә фикерләшеп, һәм инде киләчәктәге программаларга дөрес итеп булганнарын кулланырга шундый зур нәтиҗәләр белән тормыш итәбез. Төзелеш участокларында эш кайнап тора. Төзелеп килүче объектларның барысы да райондашларыбызның яшәешен тагын да уңайлы, җайлы итәчәк. Шул ук вакытта заманча биналар районның йөзен дә матурлаячак. Районыбыз игенчеләре бу көннәрдә кукуруз культурасын җыеп урнаштыру белән мәшгуль. Шушы көннәрдә тимершык басуында эшләүче комбайнерлар 12 сәгать эчендә 776 тонна кукурузны бөртеккә суктырды. Бу рекордлы сан дип белдерә район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре. Уңыш чыгышы 1 гектарга 85 центнер тәшкил итә. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Районыбыз басуларында кыр эшләре инде тамамланып килә. 2024 ел урагын төгәлләү өчен һәркем зур тырышлык куя. Мишән хуҗалыгының тимершык бригадасында кукуруз культурасын бөртеккә суктыралар. Бүгенге көндә безнең основной игеннәрне җыеп бетердек. Бүгенге көндә
кукуруз силосқа салына һәм кукуруз ұрлыққа суғыла. Биылғы жылда 500 гектарның 250 гектар кукуруз ұрлыққа қалдырылды. Ол басуда 3 комбайн бөлігінде суғалар, сабағда сушылқарда кеттеріліп, амбарларға салынашақ. Быйыл кукуруз культурасы шыннан да бик уңған. Һәр гектардан уңыш чыгышы 85 центнер тәшкил итә. Кем әйтмешли, әгәр бу басуларга жигулат килеп кирсә, аның дугасы күренмәй. Элеккеге елларда басулардагы уңышның бигрәк тә кукурузның бийек һәм мул булып үсүен ат дугасы бийеклеге белән чагыштырганнар. Әйе, табигать анабыз быел безне мул уңыш белән сөендерә. Комбайнчылар Айрат Галимуллин, Илнар Даминов, Рөстәм Газизҗанов, мәсәлән, 8 октябрьдә тәүлеккә 12 сәгать эшләп, барысы 776 центнер кукуруз суктырып алганнар. Мин килгән вакытта Зөлфәт Мөбәрәков, Рөстәм Газизҗанов, Илнар Даминов басуда эшлиләр иде. Алар белән сөйләшеп алырга да җай таптык. Техникаларыгыз атылып тормый, Аллага шөкер, әйбәт. Маңзарлар юк. Тәртип басуда. Әйе, басуда комбайнчылар, тракторчылар бер-берсен алыштырып кына тора. Эшче көч кая кирәк, алар шунда. Мин дөресен әйткәндә кыш урында гына эшлим. Айрат попроситкәч, төп Айратның трактор инде, комбайны. Без үзебез данный момент җыешкарту эшен башкарабыз инде. Быелғы урын җыюлар инде нормаль булды, әйбәт. Кукурузга кирештек. Кукуруз сугабыз. Ул арада булмады, КАМАЗ шоферлары Дамир Исмәгыйлов, Раил Гарипов, Илнур Султановлар килеп җитте. Бункердагы кукуруз ырлыгы әрҗәләргә күчте. Җилдәй җитез машиналар ырлык ташый. Ә янәшәдәге басуда Соба аграр көллияте мастеры Рашат Мусин студент егет Динар Мәхсумов белән туңга сөрү эшләре алып бара. Менә бу басуда инде 120 гектарлы басуда аграр колледж егете һәм укытучысы сука алдылар. 2025 елга зәп җирне әзерлиләр. Алар артыннан җир йомшак булып, күтәрелеп, күпреп кала. Буразналар туры итеп сызыла. Бу инде туңга сөрүнең төп кагыйдәләре. 13 октябрьдә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләячәк. Район авыл хуҗалыгы тармагында бүгенге көндә 2000-гә якын кеше хезмәт куя. Ил табынын баятуда игенчеләребезнең дә, терлекчеләребезнең дә тырышлыгы зур. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә ел дәвамында барган эшләргә нәтиҗәләр турында район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Шәйхулла улы Хәсәншиннән белештек. Аның чыгышын сезгә дә тәкъдим итәбез. Хуҗалык елы тамамланып килә. Елның уңайы үтеп китте. Һәм инде беренче чиратта игенчелек тармагы буенча күпмедер йомгаклар ясап китеп була. Ел килешенә килгәндә без тулаймаганда канәгать. Табигать шартлары инде һәр елны төрлечә. Без инде шул табигать шартларына яраклашып, хезмәтне, эшне оештырабыз. Игенчеләр, терлекчеләр, барлык хуҗалык җитәкчеләре. Игенчелек тармагы инде беренче чиратта ул һәр гектардан җыелган уңыш. Быелгы елда 28 центнердан артык 1 гектардан икмәк җыйнап алынды. Бу быелгысы табигать шартларының килешенә караганда корылыклы юлларның берсе булып саналачак инде быелгы ел үткән ел. Һәм шул исәп калсак, явым кешеләрнең булуына карата, үсемлекләрнең вегетация чоры битен бәйле, аларның уңыш югарылыгы бәйле булган явым кешеләргә һәм температураның ойлар дәвамында ничек итеп булуына карата. Билгеле, явым кешеләрнең күләме әз, инде сумма эффективных температура дип әйтәбез. 10 градустан югары булган температура ул быел чагыштырмача бүтән елга караганда күпкә артыграк булды. Һәм шул сәбәпле инде үсемлекләр, безнең авыл хуҗалыгы культураларының үсеше төрлечә булды. Чәчү срокларына карап, һәм инде бар безнең корылыкка түземле культуралар, анда чагыштырмача үсә торган бар һәм инде зыян күргән культуралар булды. Шул сәбәпкә инде әйткәнчә уртача 28 центнер. Һәм инде икенчесе безнең төп максат бит терлекчелек районы буларак, терлек азыгы үстерү. Быелгы елда башта ел башында бик беренче укоскопиялык үләннәрне җыеп алганда, безнең инде бик шиклегенә тотынган идек. Җыеп бетерә алырбыз микән җитәрлек күләмдә терлек азыгы дип, әмма ләкин инде менә бүгенге көннәрдә терлек азыгы әзерләү тамамланып килә. Шул исәпкә инде бүгенге көндә бер шартлы терлеккә
35 центнер тирәсе без азык берәмлеге азык туплаячакбыз. Бу димәк ел ярымлык запас дигән сүз. Шул исәпкә инде малларны ел дәвамында тулы рацион белән ашатырга безнең мөмкинлек булачак. Табигать шартлары бер яктан безнең төп фактор булса, икенчесе сүздә юк безнең авыл хуҗалыгы тармагында эшләүче хезмәткәрләребез, икенче механизаторлар, bütün tür profeссия кешеләре инде белгечләр, җитәкчеләр. Безнең 1900-дан артык бу көндә бу тармакта эшләүче хезмәткәр бар. Тулай алганда ел сайын бит инде күпмедер безнең хезмәткәрләр лаеклы юлга китә, хезмәт стажын тутыралар. Күпчелек эшләүчеләр тәшкил итә олорак яшьтәге хезмәткәрләр. Шул исәпкә безнең табигый кимү бар дип әйтик инде. Икенчесе инде барыбер дә демографик шартлар, авыл җирендә туган кешеләр саны бит соңгы елларда арту ягына түгел, чагыштырмача, шул исәпкә авыл хуҗалыгына килә торган хезмәткәрләр санында алар бүтән тармакларда кебек кимерәк. Әмма ләкин безнең бу шартлардан чыгу юллары һаман да безнең хезмәтне интенсивлаштыру, механизацияны арттыру, хәзерге заман кысаларына туры китереп цифрлаштырып, шушы хезмәтләрне җиңеләйтү, анда эшләүчеләр санын кыскарту, киметү. Шул исәпкә без күпмедер бу ситуацияны чыгабыз. Икенчесе инде шигит регионнардан килгән мигрантлар исәбенә дә без хезмәткәрләр ялларга мәҗбүр, эшкә алырга мәҗбүр. Һәм инде хезмәт хаклары чагыштырмача арта бара, сүздә юк. Әмма ләкин барыбер да бит инде авыл хуҗалыгында хезмәт хакы ул бүтән тармакларга караганда югарырак булмады инде бер качанда. Ул чагыштырмача түбәнрәк. Шул ук вакытта билгысы елда безнең һәр көнгә менә ел дәвамында 14% хезмәт хаклары артты уртача. Бар күбрәк арттырган хуҗалыклар ел дәвамында инде ул күбрәк тә булыр дип көтәм мин хезмәт хакының артуын. Инде без аерым хуҗалыкларда билгеле бер профессия хезмәткәрләргә бигрәк тә терлекчелектә безнең сүздә юк шактый проблемалар бар. Белгечләргә дә һәм турыдан-туры гади эшчеләргә дә. Монда да инде барысы да тора хуҗалыкта эшләүче җитәкчедән, андагы белгечләрдән дөрес итеп без бу шартларда да ничек кенә булмасын үзеклек китергән юк эшләргә һәм эшне алга таба ныклап оештырасы була. Терлекчелек тармагына килгәндә без терлекчелектә тотыруклы эшләп киләбез. Бүгенге көндә менә 1 октябрьгә унай шымаклары буенча карасак, сөт җитештерү узганлыгына караганда 8%, җитештерү 2%. Инде бер сыйырга сөт савуга килгәндә, бүгенге көндә 7800 литрдан алдык артык сөт савып алынды бер сыйырга. Мөхәммәдшин крестьян фермер хуҗалыгында, ПМК җәмгыятендә ул инде 9 айда ук 10,000 литрдан артып китте бер сыйырга. Бу хуҗалыкларда көндәлек савым туры килә безнең 36-37 литр. Район буенча уртача савым бүгенге көндә 28 литр ярым. Игенчелектә дә, терлекчелектә дә югары технологиялар бар. Бу бит инде беренче чиратта барыбер дә юктан бар булмый. Аның өчен башта кирәк күпмедер капитал салулар, инвестиция акчалары кертергә кирәк. Нәрсәне без яхшыртырга, үзгәртергә телибез икән, уңайга үзгәртергә. Үзеннән генә киши фактор исәбеннән генә без күп үсешкә ирешә алмыйбыз. Бүгенге көндә инде ул автоматлаштырылган саву заллары, тулысынча бүтән процесс белән идарә итә торган күз алдында тора кирәгән терлекчелектә. Игенчелектә инде һәр автопилот режимында эшләү, анда да хәтта механизаторларны алмаштырып, комбайннар, тракторларны автопилот режимында эшләтеп, турыдан-туры менә югары технологияларга әйткәнемчә, ул бит менә игенчелектә без башта яхшырлыкны булдырырга, ашламаны җитәр күләмдә сатып алырга, бүтән ресурслар безнең алдан булырга тиеш. Без исәпләп, ничә центнер уңыш үстерергә алырга телибез. Бүгенге көндә безнең шартларда да 70-80 центнер уңыш алып була. Әмма ләкин аның өчен башта менә шушы чыгымнарны булдырып, аларның тотылышын тәэмин итеп, технологияны тәэмин итеп, һәм шушы кертелгән акчаларны кире кайтарырлык итеп, отышлы итеп эшләргә кирәк. Отышлы итеп эшләгәндә бу акчалар үзенең кайтканда, димәк, шушыны булдыра ала торган белгечләр, җитәкчеләр бар икән, шулай итеп эшлиләр дә. Игенчелек тармагына яңадан өстәп шулай итәргә кирәк. Бүгенге көндә эшләр тамамлану алдында, җирне эшкәртү, икенче ел уңыш астында туфракларны әзерләү бара. Шул вакытта кукуруза соңгы майданнарда алына. Менә безнең районда шундый зур вакыйга дип әйтгәндә, 3 механизатор безнең комбайнда кукурузаны бер төккә суктырабыз быел. Табигать шартлары шуны мөмкинлек бирде. 12 сәгать эчендә иртәнге 9-дан кичке 9-га кадәр эшләп,
776 тонна кукуруза суктары алдылар. Бу инде күз алдына китерсәгез, менә 70 тоннадан да 10 вагон кукуруза дигән сүз. Менә шундый күрсәткеч, дымлылык кукурузаны быел бер тиккә суктырганда 38-40% дымлылык белән кайта. Без аны яңадан монда алып кайтып киптергечләрдә киптерәбез. Һәм 15% дымлыкка калдырып, быелгы елда ул безгә игенчелектә җыеп алынган кукуруз үзебезнеке читтән сатып алабыз бүтән елларны 18-20 сумга һәр көндә сатып алабыз. Һәм инде безнең үз кыйммәте моның 14-15 сум чыгар дип күз алдында тотабыз. Һәм инде үзебезнең җитештергән кукуруз инде терлекчелектә елда монда файдаларга җитәр дип торабыз. Яңадан инде сүздә юк, күпмедер һаманда без үзгәрешләр, төзелешләр алып барабыз инде. Хуҗалыкларда буш тукталмый. Туган як җәмгыятендә сөтчелек комплексы файдалануга тапшырылды язгылыкта 506 башка. Яңадан игенче хуҗалыгында зур бозаулар торагы 300 башка исәпләнгән бозаулар торагы төзелеш тәмамланып килә. Курсабашта азык центры төзелеше дәвам итә. Һәм Явалаштауда безнең шулай ук сөтчелек комплексы 390 башка исәпләнгән төзелеш эшләре башланып китте. Нырты хуҗалыгында сөт комплексының икенче чиратында төзелеш эшләре башланып китте шулай ук. Һәм инде файдалануга тапшырылды быелгы елда безнең продуктларны саклау буенча комплекс. Монда үзебезнең үзәк Сабада комбикорм завод территориясында дип әйтгәндә элекеге шундый эшләр башкарыла. Инде вакыт ремонтлар, яңадан техника сатып алулар, андый ел дәвамында алар дәвам итә. Барыбер дә хуҗалыклар бүгенге көндә акча керемнәренең мөмкинлегенә карап, бу эшләрне алып барырга тырышалар. Безнең өчен инде иң куандырганы бүгенге көндә барыбер дә терлекчелектән килә торган акчалар, һәм инде соңгы вакытта сөт бәяләренең чагыштырмача югары булуы, шул исәпкә инде безнең хуҗалыкларның күпмедер мөмкинлекләре арта. Ел дәвамында җыелган менә бурычларын түләргә, хезмәт хакларын күпмедер арттыруга һәм инде яңадан да яхшырак эшләгән хуҗалыкларның төзелеш алып барырга да мөмкинлекләре күбрәк була. Яңадан табигать шартларының хәзерге моментка әйләнеп кайтсак, көзге чорда безнең 18 августтан 40 көн буена явым-төшемнәр булмады. Һәм инде менә соңгы көннәрдә 2 мм дәрәҗәсе андысында тигез түгел, 2 мм дәрәҗәсе явым-төшем булды. Әгәр дә анда бүгенге көнгә исәпләп алсак, инде 2 айга якын күләмендә дип әйтгәндә явым-төшемнәр булмады. Сүз дә юк. Моның бер яктан эшләрне безнең яңгырлардан соң урып җыешларны алырга барырга мөмкинлек бирде ул. Икенче яктан караганда инде бар табигатьтә барыбер дә бу тискәре факторларның берсе дип әйтергә кирәк. Чөнки уҗым культуралары без яуган яңгырлардан соң тишелешләрне әйбәт алдык, әмма ләкин инде барыбер дә бөтен төр культураларына яңадан кышка әзерлекле керешен өчен, икенче ел уңыш өчен аның инде бик уңай дип әйтеп булмый бу шартларны. Һәм инде без алдагы кышкы чорда дымны туфракта туплау өчен шушы җилләрне тирәнрәк эшкәртеп барлык икенче елга чәчеләчәк культуралар арасында шулай дип күз алдында тотабыз инде бу ситуацияны чыгу буенча инде. Һәм инде барыбер дә өмет итәбез инде нинди генә булмасын шушы көзге культураларда икенче елга исән-имин чыгып инде яңадан да яхшы уңышлар җыеп алырбыз дип. Игенчелектәге технологияларга килсәк, без соңгы елларда күбрәк игътибар бирдек минималь җирне эшкәртүгә. Бар яңадан ноатил дигән система, бу инде җирне бөтенләй эшкәртмичә шөгыльләнү кыршылыкта. Андый метод белән безнең менә Күршетләш районында һәр август фирмасы шөгыльләнә. Алар турдан-туры җиргә чәчәләр дә бүтән эшкәртүләр үткәрелми. Калган эшкәртүләр инде алар химик эшкәртүләр генә. 1-7-8 мәртәбә дип әйтгәндә төрле ашамлар септерү, яда химикатлар септерү, шундый процесслар башкарыла. Без инде андый вариантта да эшлибез. Безнең әбде хуҗалыгында берничә мең гектарда андый кырлар бар, озаклылар дәвамында эшлибез. Ну шул ук вакытта безнең үзебезнең специалишләшкәнлектән терлекчелеккә, терлек азыкларын күпестерүгә, монда инде бөтен эшедә ул ноатил системасы дип, яки җирне минималь эшкәртү технологиясе тулысынча соклап бетерү өчен монда инде бөтен төр
эшкәртү техникаларында булуы керек һәм тиешле егәрлекле техникаларның үз вакытында булып, бөтен эшләрендә түгел башкарып барга кирәк. Менә аңа ирешү өчен башта шуңа ирешергә кирәк. Аннан соң гына ул технологияларга тулысынча кирип бетеп була. Инде традицион технология элекеге җирне сукалап, ел сайын җирне сукалау, без инде хәзер андый сукалаудан 20 елдан артык инде сукаламыйча эшлибез тулысынча. Инде айрым майданнарда, айрым культуралар өчен кайсы культураларга туфрак катламын тирәнтү кирәк, сукалау кирәк. Ул культуралар буенча без эшлибез. Безнең элекеге традицион сукалау 15-20% майданда башкарыла. Ул 4 елга бер, 5 елга бер туры килә шул басуларга. Менә шулай күз алдына китерсәк, 4 елга, 5 елга бер туфрак сукалана, я булмаса тирәнәйтелә. Кимендә сөрү катламы безнең 22-25 сантиметр, тирәнәйткәндә без 28-30-35 сантиметрга кадәр туфракны тирәнәйтәбез. Бу туфракка дымның үтеп керүе, һава керүе өчен кирәк һәм андагы микроорганизмнар, биологик процессларның нормаль рәвештә бару өчен кирәк. Шул очракта гына безнең туфрак яши, ул туфрак, ул шундый организм, анда микроорганизмнар, бөҗәкләр, бөтен биоорганик масса дип әйтгәндә, аларның яшәүе, эшләүе кирәк. Андагы шушы микропроцесслар, микробиологик процесслар барсын өчен шул вакытта гына туфрак уңдырышлы була ала. Шул вакытта гына ул әйтик, тапталган механик массага әйләнгән чиракта туфракның уңдырышы бер кашанда югары була алмый. Анда һәр вакытта суалчаннарның да, бөҗәкләрнең дә бөтен табигать эшләргә тиешле. Шул чиракта гына без менә хәзер шул процессларны булдыру өчен без әйләнеп кайта барабыз. Ул процессларны андый биологик препаратлар да бар. Шуларны куллану, аның нәтиҗәсен буенча без эшләү буенча 1000 гектардан да әбде хуҗалыгында шундый система керттек. Һәм инде аның беренче нәтиҗәләрен күрәбез. Олга таба инде бу районда бу ысуллар дип күбрәк кулланылыр дип күз алдына тотабыз. Авыл хуҗалыгы инде ул үзе бер айрым дөнья. Аны инде бөтен кеше аңлай. Кемне үзенең бакчасында шөгыльләнгән чиракта да яшелчә үстерепме, да бәрәңге үстерепме, гүл үстерепме, алар бөтенесе дә менә шу авыл хуҗалыгының бер өлеше бит инде. Без зур майданнарда, зур күләмнәрдә безнең өчен ул яшәү рәвеше шушы райондагы күпчелек халыкның дип әйтгәндә. Һәм безнең районның төп җитештерү тармагы да бүгенгә хәзергә кала бирә авыл хуҗалыгы. Шул исәпкә инде монда без һаманда өйрәнергә алдынгы тәҗрибәне бар бит, бик яхшы эшләүчеләр бар. Безнең районда да бар, күрше районнарда да бар, республикада, булмаса чит төбәкләрдә, булмаса чит ил тәҗрибәсендә мөмкин дә бөтен төр факторларны куллану мөмкинлеге бар. Менә шуларга нигезләнеп, үзебезнең без һаманда шушы яшәү рәвеше булгач, безгә бит мөмкин дә акча кереме кирәк. Мөмкин дә дәүләт ярдәмнәре алар елында чагыштырмача кимү ягында бүленә торган субсидиялар бюджет өлешеннән дип әйтгәндә. Шуңа күрә хуҗалыкны яшәтер өчен анда бөтен төр менә эшләрне үзләре теләгәнчә алып бару өчен шушы 1 гектар җирдән чыккан безнең уңыш аның акчалата күләменең югары булуы кирәк. Төп бурыч шул һәм шул исәпкә инде безнең хезмәткәрләребезнең яшәү шартларын яхшырту төп максат шул. Терлекләрнең сакланышы буенча елдан-ел ул катлаулана бара, чөнки яган тирә регионнардан чилләр, күп йогышлы чилләр барлыкка килә, аларның саклану буенча безгә бик тырышырга кирәк әле. Территорияларны әйләндереп алу, алардагы режимы, чит кешеләрне йөрмәү, үзебездә шул хуҗалыктан килеп һәм башка ул инде әйтик дуңгычлыкта, кошчылыкта ул бик катлаулы, анда таләпләр бик югары, әле мөгезле төрекләр белән безнең алайык түгел. Шуңа күрә инде телевизор теләмибезме, без көндәлек аңа зур игътибар бирергә тиеш үзебезнең малларны саклау өчен. Чөнки әгәр дә төрле авырлар килеп чыгып йөгреш авырлар, аларны малларны саклап калу бик авыр булачак. Андый мисаллар республикада да бар. Шуңа күрә инде саклаганны Ходай саклармын дигән, шуңа күрә эшләргә кирәк. Безнең октябрь аеның 2нче якшәмбесе һөнәри бәйрәм авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең һәм эшкәртү сәнәгатендә эшләүчеләрнең бу уңайда инде чыннан да ел күрсәткечләренә яхшы гына нәтиҗәләргә ирештек ел дәвамында.
барлык эшләгән безнең хезмәткәрләребезгә, икенче механизаторларыбызга, терлекчеләребезгә, белгечләргә, җитәкчеләргә зур рәхмәт. Монда инде бәйрәм уңайыннан яңадан телескилаларга сабырлык, сәламәтлек, иминлек, илләребез тыныч булып, исән-имин үзебезнең шушы сайлаган хезмәттә хезмәт уңышлары, исән саулык, бик зур рәхмәт барыгызга да. Һәм бәйрәм белән. Сез одна информацион программасын карыйсыз. Дәвам итәбез. Көзге байлык һәм муллыкны узган шимбәдә район үзәге байлар сабасында үткән ярминкәдә күрергә булды. Ярминкәләргә халкыбыз да яратып йөри, чөнки сату рәтләреннән кирәк булган хуҗалык товарларында, төрле ризык продукцияләрендә сатып алырга мөмкин. Киләсе хәбәр. Узган шимбәдә район үзәгендәге Аргамак картодрумында көзге ярминкә гөрләде. Үзебездә җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләр, фермерлар, крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси эшмәкәрләр, җәмәгать туклану предприятиеләре халыкка чамалы бәядән беренчел продукцияләрне тәкъдим иттеләр. Товар ассортименты бик күп һәм аның сыйфаты һич кенә дә телтеш тидерерлек түгел. Сыер һәм каз ите, берничә төрле колбаса, сөт һәм сөт продуктларының бик күп төрләре, бал, камыр ризыклары саны китсәң бихисап. Халыкка бүгенге көндә бик кирәкле булган салам, пешән, утын үзенең сатып алучыларын озак көттермәде. Халык нәкъ менә шушы товарларны сатып алам дип алар янына килде. Сатыштан Илфир Садыйков хуҗалыгында җитештерелгән сөт продуктларын халык тиз арада сатып алды. Умырзая авыл хуҗалыгы кооперативы алып килгән ит продукциясендә халык бик яратты. Farışlarını alırlar, Azerbaycan'da farış çıkarası kadar. Аш су, җиләк җимеш белән бергә базарга чыгучылар төрле чәчәк, куаклар, агач үсентеләрендә хәстәрләп алып кайта ул көнне. Шәхси хуҗалыкларда мондый ярминкәләргә бик теләп катнашалар. Мәсәлән, Сабадан Илмира Княшева, Симеттән Җәүһәрия Шәйхелисламова халыкка бик күп төрле гөлләр, чәчәкләр, җиләк җимеш куаклары тәкъдим иттеләр. Сибесам темалар алып килдем, яран гөлләр алып килдем, традистанция, ремонтатный малина алып килдем, крыжовник, черная Венера дигән кара карлыгын костылар. Ярминкә барышында Шәмәрдәннән Саида прәникләрен, шәхси эшмәкәрләр Фазуллин һәм Халиковлар җитештерген тавык һәм казларны чират торып алдылар. Лесхоз сувенирлары һәр кемнең күзен кызыктыра. Халык аларны иң якын кешеләренә бүләк итәргә дип сайлап ала. Базарга килдек. Яратам шушы базарны. Бүттен булган авылның әйберләрен алып, ашап, куанып кайтып китәм. Зур рәхмәт шушы базарны оештыручы кешеләргә. Кеше китә, җыры кала. Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе иясе Мөхәммәд Мәгъдиевнең шушы исемдәге әсәре буенча Татарстан Яңа гасыр телеканалы Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе белән берлектә фильм төшерә башлавы һәм сериалның берничә эпизодын безнең Саба районы Казанчы Бигәнәй авылында төшерүләре хакында без инде хәбәр иткән идек. Фильм Теләче районында төшерелә башлаган иде. 3 октябрь көнне исә сериалның берничә өлеше Кабат Саба районында эшләнде. Съемкалар Мингәр авылында үтте. Нәфис фильмда Кәрим Чинчурин драма театры артисты, Эдуард Никитин һәм Әлмәт драма театры артистлары, шулай ук Саба районы мәдәният хезмәткәрләре һәм аларның тормыш иптәшләре дә төште. Фильмның режиссеры Александр Далматов һәм фильмның премьерасы тамашачыларга гыйнвар аенда тәкъдим ителер дип тә көтелә. Одна информацион программасын шушының белән тәмамлыйбыз. Инде бу якшәмбедә билгеләнеп үтеләчәк авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне белән чын күңелебездән шушы тармакта эшләүче һәр кемне һәм бүген инде лаеклы ялда булган тармак ветераннарын котлыйбыз. Хезмәтегез игелекле. Киләчәктә дә армый-талмый эшләвегезне саулык, сәламәтлек, тормышыгызда, хезмәтегездә уңышлар, гаиләләрегездә иминлек телибез. Бүгенгә сезнең белән сау буллашабыз. Исән сау булыгыз, ялларыгыз тыныч үтсен.